Беренче мәхәббәт дигәндәй, беренче мәхәббәт, беренче мәхәббәт инде. Сара Садыйкова белән Газиз Айдарскийның беренче мәхәббәтләре э, все-таки э, основ, основной, самый главный Казанда э, туган булган, потому что э, Сара Садыкова э, педагогический техникумда укыганда э, аларны бит инде хорда йырлаган, шул хорны алып барганнар инде гел театрга, театрда участвовать иткән ул хор. Шунда күргән инде спектакльдә, Таһир Зөһрә дигән спектакльдә Газиз Айдарский Таһирны уйный. Конечно, ул бик влюбилась, потому что невозможно было не влюбиться. Газиз Айдарский был очень красивый.